электромобили берут ради трех букв «Э». Ага. Это экономия, экология и эксперимент. Михаил Серегин Иннополиста программист болып эшли. Заманча шагарда транспортта заманча. Ол инде 2 ел дауамында электромобиль хужасы. Мунды транспорт финанс яктан отошлырак, ди Михаил. 20-30 тысяч километров в год в месяц у меня уходило 1000 рублей. Электромобильда мин елына 20-30 мин шақырым юл узам. Ойына электр үшін 1 мин сум тересі шығам. Бензинға айлендіріп қорасақ 12 мин сум болыр едем. Ойырмасы шоқты. Электромобильдер Россияда соңғы 3 елда ойыруша артты. Оларны шет елден алып қойтқанда солымны бітірділер. Заряд беруші станцияларда көп түзілі. Қазір Татарстанда 400-ден артық электромобиль бар. Заряд станциялары 150-ліп, 300-сі Иннополиста орнашқан. Планируем, ну, как бы развивать это направление. Біз бұйын әлішіне кенгірек жейлдіргі тіліміз, шынки ол еш бұын арасында популяр. Хазір көплер табиғатыны соқлау яқлы бейт. Элегрек түзілген заряд беруші станцияларда шетел детальләрі қолланылған. Хазір бұйын әлішті өзіміздің білгішлерді оңышлышли импортқа алмаш табылған. Мы создаем диагностический комплекс зарядных станций переменного тока. Қазан Дәулет энергетик университетында да электромобильдер белән бәйле фәнни тикшеренүләр бара. Узган атнада Рустем Миңнехановка бер стартапны тәкъдим иттеләр. Студентлар электромобиль һәм заряд беруші станцияларның уатылган булуын күрсәтә торган җайланма ясарга тели. Мин зарядлы станцияларның диагностика комплексы проектына эшлим. 1 марттан электромобиль хуҗалары түләүле юллардан бушлай йөри ала. Мондый карар бу төр транспортны тагын да популярлаштыру өчен кабул ителде. Электромобильдә түләмичә алты федераль трассадан үтәргә мөмкин булачак. Шул исәптән Татарстанда киләсе елда ачылачак М-12 трассасыннан да. Бу инициатива бик уңайлы як белән бара. Һәрбер кешегә доступность бирелә, һәм дә инде яңа магистральләрдә бесплатно йөрү, хәрәкәт итү бик файдалы дип карыйм, уңайлы. Республикада заряд беруші яңа станцияларда төзеләчәк, алар 100 чакрым саен 2-шәр булыр дип көтелә. В рамках пилота будет построено 20 быстрых зарядных станций. Пилот проект буларак заряд беруші 20 станция төзеләчәк. Олар электромобильләргә зарядны тиз җыярга мөмкинлек бирәчәк. Хәзер без аларның кайда урнашачагын билгелибез. Заряд беруші станцияләре республиканың һәр район җирлегендә булсын дип тырышабыз. Киләчәктә заряд беруші станцияләрнең кайда урнашканын күрсәтүче интернет платформа ясарга җыеналар. Бу да Татарстан тәкъдиме. 2030 елга кадәр Россиядә җитештерелүче һәр 10-нчы автомобиль электр белән йөрер дип планлаштырыла. Илгиш Шәкуров, Дмитрий Аринин, Роман Фенин, Яңа ғасыр каналы.